көн дуслар. Батырларның даны мәңгелек дигән чираттагы тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Бүген тапшыру дәвамында сезнең белән булырмын мин, Габитова Диләрә. Тапшыруыбызның кунагы Ставрович Шаһинур Мустафин. Шаһинур Мустафин бик гади, шул ук вакытта сокландыргыч шәхес. Ул хәтер яктысы экспедициясе җитәкчесе дә. Сугышта хәбәрсез юлган ташларыбызны эзләү, аларның исемнәрен мәңгеләштерү юлында күп көч куйган, олы ихтирамга лаеклы кеше. Шаһинур Мустафинның хәтер яктысы, яңа 10 еллыкка җир китапларында документаль публицистик очерклар тупланган. Язучының каһарманнары арасында Александр Матросов батырлыгын кабатлаган йөрәк ташларыбыз да, утлы тырышучы очучылар, кыю разведчик, хатын-кыз партизанка, сугышта 8 ул югалткан бейкана да, җәлешләр дә бар. Язучы Шаһинур Мустафинның әтисе Әхмәт Сафа Александр Матросов батырлыгын кабатлый. Ул могҗиза белән исән-сау кала. 10 бала тәрбияләп үстерә. Өлкән улы Шаһинурга ул булай ди: "Улым, билгесез матросовчларны эзләп тап. Халык үзенең батыр улларын белергә тиеш" ди. Рудовик әтисенең васыятенә туры калып, Ыстабарлык эшчәнлеген башлап җибәрә. Ыстабарлык өлкәсендәге һәм җирдәге уңышлары өчен язучы Шаһинур Мустафин Россия Федерациясенең Михаил Ломоносовтагы премиясенә һәм алтын медальгә лаек була. Шаһинур Мустафин Ыстабарлык эшчәнлеге дә, аның чын тормыш геройлары да безнең өчен зур батырлык үрнәкләре. Ә хәзер сүзне Ыстабарлык Шаһинур Мустафинга бирәбез. Кадерле мөгаллимнәр, мөгаллимәләр һәм яшь барлар. Менә бик ватансызлар җиңүебезнең 70 ел якынлаша. Бик зур тарихи вакыйга. Бу җиңү җиңелгә бирелмәгән. Бик ватансыз чорында һәр тәүлегендә 1418 көн һәм төн барган тәүлектә 21 меңгә якын солдатның гомере өзелгән. Сугышчының гомере өзелгән менә шулай. Уйлап карагыз, гаҗәп итән саннар менә шуларның бездә саклана. Үзенең хатлары, яукырда язган хатлар, алар тетрәндерә, былай тынычлап куп булмый. Шуңа күрә мин аларга башлап бер шигырь язган идем. Солдат хатларына башлап шуны сезгә укый итәсем килә. Яукырында дошманнарны җиңгәч, кулга алып, кәгазь карандаш, хат язганнар безнең каһарманнар, йөрәкләрен ялкын ялмагач. Сагыну салкын ялкыннары кидереп үткәч, ник язмаска хатлар, ялкыннар үзлеп килеп тора туган якта тиздән җиңү алып кайтырлар. Өч почмаклы фронт хатларында шул дәһшәтле чорның авазы. Өметләнеп яши һәрбер кеше сугышның дип булыр азагы. Күпме батырлар ятып калган, туган илгә кайткан тихотлар, шул хатларга мин мәдхия укыйм, гүялар тере солдатлар. Батырларның рухы ул хатларда, васыятләре, әйтер сүзләре. Шул хатлардан карап тора сыман, җиңелү белмәс солдат күзләре.